Чираттагы кутлау сәламнәрен без Николаевка бистәсенә очрабыз. Бүген үзенең матур, яшьлек таңында килгән юбилеен зур Чиркли авылында туып үскән гүзәл хатын-кыз Махмутова Әминә Рафик кызы каршылый. Аңа 30 яшь тула. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны әтисе Рафик, әнисе Мәүлүдә, абысы Усман, хатыны Әлфия белән, энесе Айсә, племянниклары Үмәр, Гөлсинә һәм Азизә котлыйлар. Кадерле, яраткан җимешебез, кояш нурыбыз, кызыбыз, сеңелебез, Әминәбез. Без сине матур юбилеең белән тәбрик итәбез. Син бит безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яша, мәңге картайма, иң кадерле якын кешебез. Озын булсын синең гомерең, тыныч булсын һәрчак күңелең. Бәхет чишмәләрең мул аксын, зур шатлыклар белән таң атсын. Әминәбез безнең йөрәк даруыбыз. Картлар белмичә әйтмәгәннәр инде, кызлы әнияти бәхетлеләр дип. Әминәбез безнең икенче бала булып дөньяга килде. Абысы Усман бар иде, Әминәдән соң энесе Айсә туды. Шулай итеп, ике малай ортасында бер кызыбыз булды, бер күз нурыбыз. Барчабыз да үзен бик яратабыз. Үзе дә ул бик шәфкатьле, киң күңелле, мәрхәмәтле кеше. Тормыш иптәше Рәшите белән бик яратышып яшиләр, ике бала үстерәләр. Усман белән Исламны. Исле хушлы тормыш иптәшең белән бергә балам, тигез итеп гомер кичер, балаларыңның игелекләрен көр. Кайнана кайнатасы белән дә алар бик дуз яшиләр. Әминәбезне үз кызлары кебек тоталар. Алланың рәхмәте яусын үзләренә. Әминәбез үзе дә тик тора торган кеше түгел ул. Сәүдә эше белән дә шөгыльләнә. Үзенең кибете бар. Өстәвенә мавыгып, уенчыклар үз куллары белән бәйләп сата. Балаларны очар кош итеп, без очырдык иркен далага. Талдырмыйча алар канатын, сау кайтсыннар иде анага. Гел сагынып күккә карыйбыз, язлар белән кайтыр кышлар да. Алар белән сез дә кайтыгыз, сезнең белән рәхәт кышлар да. Кызыбыз, сине матур юбилеең белән котлап, һәр вакытта да шундый йомшак күңелле, игътибарлы, ылы йөрәкле булып калуыңны телибез. Сәламәт бул балабыз, кайгы-хәсрәт күрмә. Син елмайсаң, тыныч безнең күңелебез. Көләч йөзең мәңге сүрелмәсен. Бәхетле бул безнең сөеклебез. Балаларыгыз бәхетле булып, сезгә зур терәк булып үссен. Безгә күрсәткән игелегеңне алар үзләре дә сезгә күрсәтсен. Куанычлар гына юлдаш булсын сиңа, фәрештәләр саклап йөртсен. Син шатлыгыбыз, күңел юанышыбыз, син бит безнең җаныбыз кебексең. Әминә, синдәй саф күңелле, игелекле йөрәкле кызлары булуы, әти-әниең өчен зур бәхет икәнлеген аңладык без әлеге котлау хатыннан. Бала оныкларының бәхете өчен җаннарын бирергә әзер булган әти-әниең кадерле кызларына булган изге теләкләрен хәзерге җыр аша да дәвам итәләр. Кабул итеп ал әле. Дигән бу җырым тыныла әле, биреп күңелеңне, мактап кына җырлыйм үзеңне. Зифа буең чибәрлекне жәлләмәгән синнән Ходаем. Бар булмышыңа өстәп кенә тазалык бәхетләр сүреймен. Зифа буең чибәрлекне жәлләмәгән синнән Ходаем. Бар булмышыңа өстәп кенә тазалык бәхетләр сүреймен. Кызыккаем, балакаем, имен булсын йөргән юлкаем. Мәрхәмәтле, изге хәбәреңне ишетеп кенә куанаем. Зифа буең чибәрлекне
Жәлемәгән синнән Ходаем. Бар булышыңа өстәп кенә тазалык бәхетләр сөреймен. Зифа буең чибәрлекне жәлемәгән синнән Ходаем. Бар булышыңа üstep kine тазалык бәхетләр сөреймен. Кызыккаем, бәгыркәем, әнием дип кенә торасың. Ихтирамың, ихтибарың өчен син бәхетле бала булырсың. Зифа буең чибәрлекне жәлемәгән синнән Ходаем. Бар булышыңа өстәп кенә тазалык бәхетләр сөреймен. Зифа буең чибәрлекне жәлемәгән синнән Ходаем. Бар булышыңа өстәп кенә тазалык бәхетләр сөреймен. Зифа буең чибәрлекне жәлемәгән синнән Ходаем. Бар булышыңа өстәп кенә тазалык бәхетләр сөреймен. Бар булышыңа өстәп кенә тазалык бәхетләр сөреймен. Тазалык бәхетләр сөреймен. Тазалык бәхетләр сөреймен. Әминә Рафиковна Махмутованы матур юбилейы 30 яшь тулу көне белән шулай ук бик теләп, кайнанасы Мәрзия апа, кайнатасы Юнес абый, тормыш иптәше Рәшид, Әлфия, Руслан балалары белән котлыйлар. Әминәбез безнең 2010 елны өебезгә килен булып төште. Бүген дә хәтердә. Әле үзе дә бала гына булган сабый аппак кием киеп, аппак кышның 1 февралендә безгә килде. Шулара 9 ел вакыт узган. Улыбыз Рәшид бер күрүдә үк гашыйк була, бик үзен яратып алды. Рәшид белән 2 ынык үзебезгә бүләк иттеләр. Усман белән Ислам безнең өебез көртләре. Кадерле Әминәбез, бүген синең туган көнең ягымлы киленебез. Без сиңа саулык, сәламәтлек, ак бәхетләр телибез. Тормыш юлың гүзәл җырларга тиң булсын. Синең күңелең Әминәбез яктылык, яхшылык белән тулган. Син олыны олы, кешене кеше итеп күрә беләсең. Һәр вакытта шундый булып кал. Якты, матур киләчәк, изге эшләр генә юлдаш булсын. Иманың, тәвфигың белән гомер итәргә язсындыр Аллам. Яшь гомерләр кабатланмый, бәйрәмнәр кабатлансын. 30 яшь канатлы чак, җаннарда канат калсын. Җаннарда канат калсын да давыллар ярып барсын. Гомерләрнең һәр бер көне бәхеткә алып барсын. Юлларыңа уңыш юлдаш булсын. Бәхет кышы булсын иңеңдә. Күңелеңне сөю назлап торсын. Һәм сүнмәсен өмет күгеңдә. Туган көнең белән Әминәбез, көләч булсын йөзләрең. Бакчадагы гөлләр кебек ямьле үтсен көннәрең. Әминә, кайнана-кайнатагыз теләкләренә кушылып, без сиңа якты киләчәк, шатлык, бәхет, мәхәббәт тулы көннәр телибез һәм хат авторларының соралуын исәпкә алып, матур җыр тыңларга чакырабыз.